Бәйрәмнең иң көтеп алынган кунаклары Кыш бабай белән Кар кызы. 2023 елның төп хуҗасы Куянда биредә. Балалар белән бергәләп алар мәйдан уртасындагы биек чыршының утларын кабыза, аның тирәли әйлән-бәйлән уйный. Безнең канал хезмәткәрләренең ул кызлары өчен мондый тамаша ел сайын уздырыла. Сабыйларның Кыш бабайга бәйрәм бүләге бар, шигырьләрне махсус өйрәнеп килгәннәр. Терше, без сине санып көттәк ел буе. Син таланга моторак, бизәнгә буйлы. Матур бәйрәм җылы, яңгылала шиватка, кайфабыкы, сидәбергә кунакка. ТНБ балаларының саны 400-дән артык. Сабыйлар күп булгач, быел яңа урында Ленин исемдәге мәдәни күңелләшү комплексында җыелдылар. Бүген биредә 200 баладан артык бала булачак. Бу бәйрәм балалар өчен генә бәйрәм түгел, коллегалар өчен дә зур бәйрәм. Менә бу безнең яңа елда беренче очрашу. Без үз хезмәттәшләребезнең балаларын ел буена ничек үскәнен дә шушы бәйрәмдә күзәтә алабыз. Балалар бер-берсе белән аралаша, biz bir-birimiz белән аралашабыз. Зөһрә Габдрахманованың улы Гаяз чыршы бәйрәмендә тәүге тапкыр катнаша. Инсаф Абдулланың Фатыйма өчен дә бу беренче шундый зур яңа ел тамашасы. Шаккатып йөрибез әле мондагы утларга, Кыш бабайга, Кар кызына, мондагы персонажларга барысына куанып. Аны изли. Шундай нигә менә шундай бизәкләргә, ялтыравыкларга балаларның бит инде игътибарны була. Шуңа күрә бик матур тамаша. Нәниләр тылсымлы китап сере дип аталган могҗизалы тамаша карады. Спектакль геройлары балаларны дөрес һәм игелекле теләкләр теләргә өйрәтә. Яңа ел минем өчен бик күңелле, анда чыршы, Кыш бабай, анда бик күп бүләкләр була. Мин бер нәрсә дә сорамадым, чөнки минем әйберләрем бик күп. Иң кечкенәләр өчен уеннар, җырлы биюле бәйрәм программасы каралган. Biz anda güldük, rəxət açdıq, күңел açdıq, anda biz jırladık, biyedik. Безгә әлеге бәйрәм бик ошады. Беләсез нәрсә белән ТНВ телеканалының бик зур матур традициялары бар һәм менә шуларның берсе инде яңа елдан соң менә шундый яңа ел тамашасына бергә җыелышып коллектив белән, гаиләләр белән бергә аралашып, бергә бәйрәм белән котлашып йөрибез. ТНВ телеканалы чыннан да берләштерә. Бүләкләр дә бәйрәм тамашасы да балаларга ошады. Алар инде Кыш бабай белән киләсе елдагы очрашуны көтеп кала. Алия Сабирова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.